Әссәламегаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Фикер тапшыруы, без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес, ике фикер, ә калган нәтиҗәсе тапшыру дәвамында билгеле булыр, иншаллаһ. Бүгенге тапшыруда катнашалар, дөнья фикерен тәкъдим итә, Россиянең атказанган, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Салават Зәки улы Фәтхетдинов. Хәерле көн, Салават абый. Хәерле көннәр барыгызга да. Дини фикерне тәкъдим итә телеканалыбызның якын дусты, Әл-Мәрҗани мәчете имамы Ансар хәзрәт Мифтахов. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хәзрәт. Вә аләйкүм әссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле Салават абый, хөрмәтле хәзрәт, без тапшыруыбызны гади генә сораудан башларга күнеккән, кәефләрегез ничек, Салават абый? Аллага шөкер, мин тәүлекнең менә бу көндезге вакытында минем иң кәефле вакытым. Салават җыр театрында эшләр ничек, Салават абый, гөрлиме? Аллага шөкер, бөтен алга куелган матур-матур хыяллар, планнар бар да әле тормышка ашып бара. Алла Тәгалә ярдәмнән ташламый, Аллага шөкер, эш, эшебез бар, шөгылебез бар. Шуңа теге гастрольгә сагынып барабыз да, э, өйне сагынып кайтабыз. Иң кадерлесе шул. Рәхмәт, Салават Закиевич. Хөрмәтле хәзрәтебез, сездә кәефләр ничек? Әл-Мәрҗани мәчетенең эшчәнлекләре ничек бара? Әлхәмдүлилләһ, Алланың рәхмәте белән, шулай ук мәчетнең эше дәвам итә, барлык яктан, дини яктан да һәм инде бөтен мәсьәләләрне карап, динебезне куәтләп хезмәт куябыз, әлхәмдүлилләһ, киләчәктә дә Аллаһ Тәгалә ярдәмче булсын. Рәхмәт, хәзрәт, сезнең дә эшегез бик мөһим, мәркәзебезнең дини үзәге Әл-Мәрҗани мәчете, әлхәмдүлилләһ, эшегездә бар тик уңышлар. Амин, Алланың рәхмәте булсын. Әйдәгез, шушындый Әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер дигән ноктада тапшыруыбызның тәүге танышу өлешен аяк басыйк әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез, хөрмәтле фикердәшләр. Танышу өлешендә хөрмәтле фикердәш янәшә утырган фикердәшенең гомер буе башкарган эш тармагына үз фикерен белдереп китәргә тиеш. Ансар хәзрәт, янәшәгездә хәзерге татар җыр сәнгатенең иң танылган вәкиле Салават Зәки улы Фәтхетдинов утыра икән, Татар җыр сәнгатенә мөнәсәбәтегезне белеп китәргә теләр идек. Э, татар җыр сәнгатенә килгәндә, әлбәттә, шәхсиен э, Салават абыйның э, сәнгатенә, эшенә, хезмәтенә килгәндә, Салават абый, әлбәттә, элек-электән динебез турында да, милләтебез, илебезгә татар халкын таныткан шәхесләрдән. Аның шулай ук фәкыйрь мескеннәргә ярдәм итүе булсын, ул фәкать җырлау мәсьәләсе генә түгел, ә инде аның халыкка ярдәм итү мәсьәләсендә дә бик күп эшләрне башкара. Аллаһ Тәгалә аңа ярдәмче булсын. Җыр мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә, җыр ул ул э, төрле җырлар бар, ләкин инде Салават абыйның э, җырлары ул күңелгә үтеп керә торган, әни турында булсын, әниемнең догалары булсын, төрле шушы җыр аркылы халыкка динебезне чагылдырып, матур э, шушылай китереп чыгару, бу инде әлбәттә Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бер сәләт. Аллаһ Тәгалә аңа уңышлар биреп, иншалла, шушындый хезмәтләрендә алдагы дәрәҗәләргә ирешергә Аллаһ насыйп кылсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, хәзрәт, белдергән фикерегез өчен. Хөрмәтле Салават Зәкиевич, янәшәгездә Ансар хәзрәт Мифтахов утыра. Салават Фәтхетдиновның бүгенге көндә дингә мөнәсәбәте нинди икән? Аллага шөкер дип әйтик, э, мин э, динсез бер вакытта динсез яшәмәдем. Э, Аллаһның барлыгына, берлегенә ышанып яшим. Балаларым да, якыннарым да э, башкача аның башкача юлы юк. Минем иң яраткан мәчетләрнең берсе инде Мәрҗани. Без инде Ансар хәзрәт белән бик дусларча мөнәсәбәттә. Э, мин аның э, төрле чагын күрдем. Ремонтка ябылган чакларында да, ремонттан соң да, гомумән, миңа иң ошаган мәчетләрнең берсе. Ни өчендер Хәтта кайсыбер дин әһелләре миңа үпкә белдерә. Син нәрсә, башка мәчет белмисеңме әллә Татарстанда дип. Бәлки инде минем анда булуымны, анда керүемне телиләрдер. Мин теге начар мәчет булмыйдыр инде ул. Мин күнеккәнмен нигә Мәрҗанигә. Мәрҗанигә без инде мин гаиләм дә, балаларым да шунда йөрибез. Аңа күрә ул безнең икенче йортыбыз. Рәхмәт, Салават абый, белдергән фикерегез өчен, ә хәзер тапшыруыбызның төп, фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, Салават абый, Ансар хәзрәт, әлеге тапшыруга тема итеп ашлар уздыру темасын сайладык һәм рәхмәт хәзрәтебезгә, киңәшләштек. Салават абый чынлап та ашлар уздырырга ярата. Әлхәмдүлилләһ. Һәм бер интервьюсында Салават абыйның әйткәне дә бар, минем әрвахлар исемлеге бар, шул исемлек аша мин һәрвакыт ашларда дога кылдырам. Ул исемлектә безнең легендар җырчыларыбыз Әлфия апа Авзалова, Илһам ага Шакиров, Хәмдүнә апа Тимергалиева, Хәния апа Фәрхи һәм Галиәскәр Камал театрының легендар директоры Шамил Зиннур улы Закиров һәм башкалар бар. Шуңа күрә Салават Зәкиевичка да әлеге тема якын булыр һәм хәзрәтебез, әлбәттә, Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге мәчет ул безнең, әлбәттә, дини үзәк булып тора, дип әйтеп уздым. Беренче сорау, мөмкин булса, Салават абый, сездән башлар идек. Ашлар уздыру татар халкы өчен аеруча якын гадәт, бу чынлап та шулай бит. Безнең халкыбыз кунакчыл, табын мәсьәләсен ярата. Ни өчен татар халкына ашлар уздыру шул тиклем якын икән, Салават абый? Бу инде кайчан башланганын моның инде беркем дә тәгаен төгәл әйтә алмый. Ул була булганнан башлап татар халкы теге аш, чисталык, гаилә ул безнең инде каныбызда, уже күңелебезнең түрендә. Мин э, э, бер акыллы кеше, бер ул акыллы кеше дигәнем минем яраткан э, артистым Рауль Шарафиев, ул миңа әйтте. Э, мин һәм мин өстә, мин үзем дә өстәдем. Ул әйтә, ул миңа бер туган көнемә комган, җиз комган бүләк итте. Ни өчен сиңа бу комганны бүләк итәм, э, энем, бу чисталык, ул комган ул чисталык дигәнне аңлата. Ә мин кешегә инде э, икесен өстәдем. Мин кешеләргә бүләк итәм, шул Рәүлә абыйның сүзеннән карап, комган, гармун һәм самовар. Самовар инде ул гаилә дигән сүз дип уйлыйм мин, чөнки шул бер, бер самовар янына бөтен гаилә, бөтен дуслар җыела. Э, гармун инде ул э, моңсыз, җырсыз татар юк. Ә комган чисталык билгесе, шуңа күрә минем иң яраткан э, бүләк иткән әйберләрем комган, самовар һәм гармун. Ә аш инде ул, э, аш турында әйтәсез дә, без инде кунакчыл. Э, без татарда бер сүз бар. Теге э, әйдә очрашыйк әле, әйдә берәр кайда күрешик әле дип әйтәсең аңа. Әйдә бер чәй эчеп алыйк. Шунда сөйләшербез, шунда гәпләшербез. Шуңа күрә безнең табын, чәй өстәле инде ул безнең әйтик бер үзенә күрә бер нәрсә дип атарга икән инде аны. Очрашу урыны кебек. Бер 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 татарга гына хас бер закон. Шулай дип әйтик инде. Гаилә законы. Рәхмәт, Салават Зәкиевич, белдергән фикерегез өчен. Дөньяви фикерне ишетеп киттек. Хөрмәтле хәзрәтебез, сезгә шундый сорау, ашны уздыра башлау өчен аны ни өчен уздыруыңны аңларга кирәк, әлбәттә. Синең җаныңа ул нәрсә өсти, нәрсә бирә, нигә кирәк соң ул? Сез бу темага якын шәхесләр, әлбәттә, ашны ни өчен уздыралар, хәзрәт? Нигә кирәк ул? Аш үткәрү, мәҗлес үткәрү диек инде безнең халыкта ул аш үткәрү диеп яисә мәҗлес үткәрү дип истә калган. Аш үткәрүгә, мәҗлес үткәрүгә килгәндә, э, иң беренче чиратта мәҗлесне ни өчен үткәрәләр дигәндә, безнең элек-электән, әлбәттә, э, мәрхүмнәрне искә алып булсын, яисә инде берәр шатлыклы вакытта, өй нигезгә күчкәндә, шушындый матур, яисә бәби чәе үткәргәндә күркәм э, Коръән аятләре, догалар укып мәҗлес үткәрәләр. Ә инде ашны ни өчен үткәрәләр дигәндә, иң беренче безнең ниятебез, һәркемнең, нинди генә мәҗлес үткәрсәләр дә, ифтар мәҗлесеме ул, башка төрле мәҗлесме, иң беренче безнең ниятебез Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиешле. Аллаһу Тәгаләнең ризалыгы өчен башкарырга тиешле. Чөнки беләбез бит, намаз укысак та, берәр төрле уразага ниятләсәк тә, һәрвакытта да нияттә әйтәбез, халисән лилләһи тәгалә дип. Ягъни Аллаһу Тәгаләнең ризалыгы өчен дип әйтәбез. Һәм инде шушы мәҗлес җыйганда да ул булырга тиешле, Аллаһу Тәгаләнең ризалыгы өчен үткәрәм, мәрхүмнәремнең рухларына атап, яисә инде дөньяга Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә бирелгән бала дөньяга килү шатлыгыннан дип, яисә инде никах мәҗлесе диеп, яисә инде шушындый күркәм нигезгә күчтек, Аллаһ Тәгалә безгә нигезне күрү шатлыгын насыйп итте, шуңа күрә Коръән укытыйк, догалар кылдырыйк дип шушындый мәҗлесләр үткәрәләр. Әлбәттә, Салават абыйның да мәҗлесләре турында менә исемлеген дә санап уздыгыз. Коръән мәҗлесе уздыру ул мәрхүмнәрне искә алу, бу бик күркәм гадәтләрдән. Чөнки пәйгамбәребезнең бер хәдисе бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм бер хәдисендә әйтә: Мәрхүм мәрхүмәләр ди, шатланып ятарлар, әгәр дә бу дөньяда дога кыла торган балалары, туганнары, якыннары булса ди. Ягъни дога кыла торган туганнары, якыннары булганда мәрхүмнәр шатланып ятарлар, ди. Аллага шөкер, минем бит туганнарым, танышларым бар, догачыларым бар, яисә теге Әти-әниләр дөньядан күчкәннән соң балалары дога кылдыра икән, бу вакытта алар, Әлхәмдүлилләһ, менә балаларымны ничек тәрбия кылдым бит, догачылар итеп тәрбияләдем дип шатланып, куанып ятачаклар. Шуңа күрә мәҗлес үткәрү ул бер татар халкының бер гореф-гадәте һәм инде безнең Аллаһ ризалыгы өчен дип үткәрелә торган гамәл-гыйбадәт. Элек-электән татар халкын карасак, алар хәтта теге ачлык заманында да бер кисәк ипи белән булса да, бер теге шикәр Дә, чәй белән булса да, мәҗлес үткәрергә тырышканнар. Хәтта теге бәлеш пешерергә әйбер булса, бәлеш пешереп булса да, теге туганнарын, якыннарын, авылдашларын, күршеләрен шулай сыйлап, мәҗлес үткәрә торган, җыелыш җыелып, шулай Коръәннәр укый торган булганнар. Бу безнең халыкка хас, чөнки татар халкы кунакчыл халык, мөселманнар алар кунакчыл, алар ризыклар күп булсын дип тә мәҗлес үткәрәләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шушы гамәлләребезне киләчәктә дә кылырга мөмкинлек бирсен, иншаллаһ. Рәхмәт, Ансар хәзрәт, амин, шулай булсын. Хөрмәтле Салават абый, халыкта өендә аш уздырмаган гаиләне динсез дип тә санарга мөмкиннәр авылда. Аш уздыру ирекле гамәл дип беләбез инде. Аш уздыру белән кешенең дин дәрәҗәсендә бәйлелек бармы сезнең фикерегезчә? Ничек дип әйтим икән, менә мин үзем кайчан телим шунда уздырам. Буш вакытым булды исә, хатыныма әйтәм дә, әйдә, кайсы көнгә сиңа уңайлы, анда Атна кичме, җомга көнме, кайсы көн үткәрәбез? Миңа бер, бер көн, ике көн вакыт кирәк, менә шулай шулай дибез дә. Минем инде бер аерым списогым бар, арвахлар, якыннарым, э, артистлар списогы үзенә күрә бер аерым список. Мин э, карап тормыйм. Ан калганнары инде теге э, Корбан гаетләре, э, тегесе монсы, теге дини бәйрәмнәр турында сүз алып бармыйм. Мин кайчан исемә төшә, кайчан күңелем сорый, шул вакытта үткәрәм. Э, белмим, бардыр, бардыр э, теге аш үткәрмәгән кешеләр. Э, менә бар бит шундый кешеләр, гомерендә бер тапкыр театр карамаган кешеләр дә бар. Алар да яшибез дип яши, яшиләрдер инде мескеннәр дип әйтәм мин аларны. Мин аларны жәллим, чөнки бер тапкыр театрга бармыйча, концерт карамыйча, э, белмим, ничек яшәп буладыр инде ул теге теге тәүбә тәүбә дип кенә утырасы, утырасы калды инде. Шуңа күрә бардыр, булса да бик сирәктер дип уйлыйм. Шуңа күрә э, һәр кеше үзе өчен үзе җавап бирә. Барыбер дә менә без әңгәмә корып сөйләшеп утырабыз. Менә мине әйткән сүзләренә куәтләп утырган кешеләр күптер. Бәлки моңа чаклы аш уздырмаган кеше бездән безнең әңгәмәдән соң теге оешып китәр. Һәр нәрсәнең үз вакыты. Шуңа күрә мин һәр кеше үзе өчен үзе җавап бирә. Мин үземә үзем җавап бирәм. Мин шул аш уздырганнан соң теге рәхәтләнеп китәм мин бөтен теге эшләрем уңар төсле ул бит үзенә күрә ни бер ничек дип әйтим икән дәва бер дәва әй бер дәва бу шуңа күрә аның бөтен әйберендә бөтен әйбердән дә файда күрер өчен эшләргә ярамый күңел тынычлыгы ул бик зур йогынты ясый кешегә тормышында да, гаилә өчен дә, бергә эшләгән кешеләрнең өчен дә. Шуңа күрә мин минем үз Аллам, ул менә шунда яшим мин, үзем ничек телим, шулай яшим. Теге гафу да итә беләм, гафу да үтенә беләм. Ачуланган чакларым да күп була. Шуңа күрә форсаттан файдаланып әйтеп куйыйм әле, теге кемнедер рәнҗетсәм, кемнеңдер өметен өзсәм, яисә хыялын тормышка ашырмасам, мине гафу итегез. Мин бер әйберен дә теге начар булсын дип эшләмим. Ну, килеп чыга, буладыр ялгышлыклар. Шуңа гафу. Рәхмәт, Салават абый, белдергән фикерегез өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, сезгә дә шушы ук сорауны биреп китәргә рөхсәт итегез. Халыкта өендә аш уздырмаган гаиләне динсез дип тә санарга мөмкиннәр. Ә аш уздыру белән кешенең дин дәрәҗәсендә бәйлелек бармы соң ул? Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә ышану, ул инде һәркемнең үзенеке, йөрәгендә, күңелендә, һәрвакытта да кеше үзенең күңеле белән инана, аның инде кешенең дин дәрәҗәсен намаз укып кына да, яисә инде мәҗлес җыеп кына да, яисә инде ниндидер бер изгелек эшләп кенә, яисә ураза тотып кына, аны хәтта хәт һәрбер кешенең ураза тотуын да белмибез, чөнки кеше үзенең күңелендә, күңеле белән Аллаһ Тәгаләгә ышана, ә инде Аллаһ Тәгаләгә Ышану күңелендә булганда, ул инде ниндидер бер изгелекләр өстәп, эшләп, аны өстәп. өсти икән, үзенең бер ярдәмен күрсәтә икән, бу әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт булып, Аллаһ Тәгалә аның сәвабын насыйп итә. Ә инде аның дәрәҗәсен мәҗлес белән генә күрсәтеп булмый. Диннең дәрәҗәсен мәҗлес белән генә, ягъни кешенең күңелендә һәрбер нәрсә Аллаһ Тәгаләгә мәгълүм. Әгәр дә кеше үзе чын күңелдән Аллаһ Тәгаләгә инанып гамәл кыла икән, бер теге мәҗлес үткәрмәсә дә, ул инде Аллаһ Тәгалә аның изгелекләрен, гамәлләрен, гыйбадәтләрен иншалла кабул кыла. Чөнки безнең өстебездә булган фарыз гамәлләр бар, башка гамәлләр бар. Шуңа күрә кайбер кеше бәлки мәҗлес җыярга мөмкинлеге юктыр, ә инде башка гамәлләрне кылырга Аллаһ Тәгалә аңа вакытын биргәндер, ул инде башка гамәлләрне кыла. Шуңа күрә теге мәҗлес белән генә кешенең теге диненең дәрәҗәсен күрсәтеп булмый торгандыр. Шуңа күрә, ә инде бу Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип кылынган гамәл, Аллаһ Тәгалә һәрбер гамәлнең сәвабын насыйп итә иншалла. Хәтта уебыз белән генә дә, әгәр дә без теге мәҗлес җыясы иде дигәнсәк тә, пәйгамбәребез әйтә бит, әгәр дә бер кеше уе белән генә булса да мәҗлес җыйым дисә, Аллаһ Тәгалә аңа бер сәвапны шушы үткәрмәсә дә, Аллаһ Тәгалә бер сәвапны вәгъдә кыла ди. Ә инде үткәргәннән соң тагын бер янә сәвапны вәгъдә итә, ягъни бер изгелек өчен икеләтә адәм баласы әҗергә ирешә. Шуңа күрә шул сәвапларны Аллаһ Тәгалә насыйп кылсын, иншалла. Шулай булсын, рәхмәт, Ансар хәзрәт. Хөрмәтле Салават Зәкиевич, күп очракта күрше белән күрше ярышып яши. Камал театрында Әтәч менгән читәнгә спектакле дә бар, Аяз ага Гыйләҗевның атаклы пьесасы буенча. Анда бик яхшы күренә күрше белән күршенең ярышып яшәү очрагы. Берәү аш уздырып, икенче берәве ярышып үзендә тагын да мулрак аш уздырса, бу яхшы күренешме, диндә ярышырга рөхсәтме? Сезнең фикерегез нинди икән? Юк, инде миңа калса, ярышу монда урынсыз. Һәр кеше үзенең, һәр кешенең мөмкинчелеге бар. Кемгәдер миллиард та җитми, кемгәдер 10 мең дә бик күп. Шуңа күрә монда инде беренчедән, менә хәзрәт әйтте бит, башта бит инде чын күңелдән ни өчен үткәрәсең, аның бит инде барыбер дә бер ни була, бер теләге белән эшли бит инде кеше бу әйберне. Элек менә мин чак кына хәтерлим әле, 7-8 генә тавык булыр иде, 7-8 тавык. Шул тавыкны, ул тавыкны сую, корбан кылыр өчен, ул инде бер үзенә күрә бер бик зур югалту иде гаиләдә. Инде барыбер дә шушы тавыкны тотып, суеп, күршесен чакырып, инде ул вакытта инде сарыклар суярлык безнең, менә мин шәхсән үзебезнең гаилә өчен җавап бирәм. Юк иде андый мөмкинчелекләр. Но теге Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булгандыр инде, безнең инәйләр, мәрхүмнәр урыннары оҗмахта булсын. Шушы тавыкны суеп, чистартып, ашка ала инде күрше, күрше бер ике әбине. Ул күрәсең, корбан булмагандыр инде, чөнки корбанга бит инде ул сарыктан да ким әйбер корбан була алмый инде. Ялгышмасам, бер сыер дүрт кешегә. Җидегә. Җиде, җидегә, әйе. Сарык бер кешегә, шуңа күрә теге күңел булсын дип, теге бәлки ниятләре, үзенең нияте булгандыр инде инәйнең, шушы тавыкны 8 тавык булса, аның берсен суя инде, җидесе кала, ул шул 7 тавыктан 7 күкәйне көтәсең инде. Кайчан салырлар икән дип. Шуңа күрә һәркемнең үз мөмкинчелеге монда инде булдырган кулыннан килсә, әгәр дә мөмкинчелеге булса, байрак эшли инде, булмаса, ни барына канәгать булып, шуңа күрә монда ярышырга ярамый. Рәхмәт, рәхмәт, Салават абый. Хөрмәтле хәзрәтебез, сезгә дә шушы ук сорау. Күп очракта күрше белән күрше ярышып яши бит инде. Ә диндә ярышырга рөхсәтме соң? Ярышу дигәндә, бу мәҗлес җыю мәсьәләсендә карасак, әгәр дә ярышу, теге ярышып күршем уздырды бит дип түгел, ә инде үз теләгем белән Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип үткәрергә тиешле. Ә инде бу теге кемгәдер күрсәтим әле, яисә теге, теге икенче күрсем дә күрсен дә шаккатсын әле, бигрәк бу да мәҗлес җыйды бит, кара күпме, теге бер театр булган иде, театрда икрасына кадәр куйганнар дип теге шулай кызык итеп теге сөйләп китәләр. Шуңа күрә бу теге кеше күрсен өчен түгел, ә инде Аллаһ ризалыгы өчен дип, әгәр дә инде ул кеше шуны уздыра икән мәҗлесне, әлбәттә бу хәерле, иң беренче чиратта Аллаһ ризалыгы өчен дип, кеше күрсен өчен дип үткәрү килешми. Ә инде гомумән алганда, дини мәсьәләләрдә алганда, чөнки Аллаһ Раббыбызның Коръәни Кәримендә, Бәкара сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз җиткерә, изге эшләрдә ярышыгыз ди. Әйе, ишеткән бар. Изге эшләрдә ярышыгыз, ягъни изгелек эшендә берәр төрле теге э, берәр төрле гамәл кылганда, гыйбадәт кылганда, кара тегенең гыйлеме, дәрәҗәсе, мәсәлән, Коръәнне күбрәк белә икән, мин дә күбрәк белергә тырышыйм әле, яисә бу теге э, дини э, темаларны күбрәк белә икән, мин дә аны күбрәк ачыйм әле үземдә, өйрәним әле дип теге ярышыгыз ди. Бер-берегездән гыйлем ягыннан ярышырга тырышыгыз ди. Бу теге байлык ягыннан, мал-мөлкәт ягыннан түгел, ә инде шушы гыйлем ягыннан, изге эшләр ягыннан, мәсәлән, кемдер фәкыйрь мескеннәргә ярдәм итә икән, ул аны икенче кеше дә, мин дә ярдәм итим әле, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ул кеше дә ярдәм иткән икән дип теге күреп, әгәр дә инде икенче кеше дә ул эшкә тартыла икән, бу изге гамәлләр, иншалла. Ә мәҗлес мәсьәләсендә ул инде күршем үткәрде, мин дә үткәрим әле дип түгел, ә инде Аллаһ ризалыгы өчен чын күңелдән булырга тиеш һәрбер гамәлебез, иншалла. Амин, шулай булсын, хәзрәт. Монда инде кешегә аяк чалырга ярамый, шулай бит? Анда көнләшкәндә дә. Әйе, бу дөрес аңладым бит. Әйе, әйе, кешегә теге яманлык эшләргә. Яманлык эшләргә ярамый. Яманлык эшләргә ярамый, килешми. Фикерләшү өлешенең финал соравына да килеп җиттек. Салават Зәкиевич, мөмкин булса, сездән башларбыз. Түгәрәкләп нәтиҗә дә ясап куйыйк әле. Ашлар уздыруның файдасы нидә булды соң? Беренчедән, хәзрәт, хәзрәт әйтте бит, Алла Тәгалә ризалыгы өчен, беренчедән. Икенчедән, күңел тынычлыгы. Ул күңел тынычлыгы дигән бер төшенчә бар. Бөтен әйбереңдә булырга мөмкин. Эшеңдә дә, яшәгән җиреңдә дә. Менә күңелле бер, бер нәрсә ашый, күңелгә тынычлык юк. Менә аннан да авыр әйбер юк. Күзгә бер нәрсә күренми. Андый очраклар минем дә бик күп булды. Шуңа күрә мин кешегә автограф язган вакытта да тазалык, бәхет, озын гомер, күңел тынычлыгы телим дип өстәп куям. Ул э, бар да булырга мөмкин, ләкин күңелең тыныч булмаса, күзгә бер нәрсә күренми дә, э, бер тәм дә тоймыйсың, ис тә сизмисең, матурлык та күренми, начарлык та сизелми. Шуңа күрә беренчедән менә мин үземә э, аш уздырганнан соң шул чак зур эш эшләгән кеше сымак, бүтән икешәр, өчәр хәзрәт чакыртам мин кайвакытта бер юлы. Чөнки бәхәсләшергә, вәгазь ярышып, ярышып вәгазь укырга әйтәбез инде, миңа ошый шушы өлеше. Минем өчен, Алла Тәгалә ризалыгы өчен бер, бер булса, икенчесе күңел тынычлыгы. Күңелем тыныч булса, мин әллә нәрсә эшлим. Күңел генә тыныч булсын. Рәхмәт, Салават Закиевич. Белдергән фикере өчен дөнья фикеренә олы рәхмәт. Хөрмәтле хәзрәтебез, халыктан килгән сораулар да бар. Сезгә шуны берсен җиткереп узарга рөхсәт итегез. Ялгышмасам, диндә өчесенә, җидесенә кешенең үлеменнән соң аш укыту мәҗбүри түгел. Хәзрәт, бу чынлап та шулаймы? Шәригать мәсьәләсендә э, килгәндә халык әлбәттә бик күп э, бу мәсьәлә буенча э, мөрәҗәгать итүчеләр бик хисап, мәчеткә килеп тә яисә телефоннан да бик шушы сорауны биреп күп вакытлар үзләренә теләгән җавапны алырга телиләр. Әлбәттә, бу мәсьәләгә килгәндә, шәригатебез буенча, дин буенча караганда, өчесе, җидесе, кырыгы дип яисә 51 көне дип тәгаен шул көннәрдә укырга кирәк диелгән җире юк. Ләкин Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, мәрхүмемнең рухына ирешсен, әҗерләр, сәваплар барсын дип, әгәр дә без инде Коръән укытабыз икән, дога кылдырабыз икән, яисә инде Коръән мәҗлесе җыеп, өстәлләр әзерләп, туганнарыбызны чакырып, аның турында искә алабыз икән, матур сүзләр белән искә алабыз икән, бу шәригатебездә рөхсәт ителгән гамәлләр. Сәваплы гамәлләр, чөнки пәйгамбәребезнең хәдисе дә бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлам бер хәдисендә әйтә, мәрхүм-мәрхүмәләр турында ди, туганнары, якыннары ничек сөйлиләр, ничек уйлыйлар, Аллаһу Тәгалә дә аны шулай каршы алыр ди. Яхшы кеше иде, изге кеше иде, мәрхәмәтле кеше иде диеп һәрвакытта да әгәр дә искә алып яшәсәк, Аллаһ Раббыбыз да аны ул изге кеше иде, яхшы кеше иде, мәрхәмәтле кеше иде диеп җәмәгать каршы ала. Шуңа күрә без һәрвакытта да аларның рухларына атап, фәкать шул өчесе, җидесе, кырыгы көннәрендә генә түгел, без аны һәр көнне, теләгебез булган вакытта, кайсы вакытта телибез, аның теге бер елы көненә туры китереп кенә түгел, ә инде кайчан үзебезнең мөмкинлегебез бар, күңелебездә бер э, үткәреп алыйк әле, мәрхүмнәрне искә алып алыйк әле дигән бер э, теләк уянгачтын үткәрәбез икән, бу сәваплы гамәл. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрбер гамәлләргә э, ул күреп тора, һәрбер гамәлебезне сизеп тора, белеп торучы Аллаһ кабуллардан кылсын. Амин, рәхмәт, хәзрәт. Димәк, хәерле гамәлләрдән санала аш уздыру һәм аны уздыру да шулай ук хәерле. Рәхмәт белдергән җавабыгыз өчен, тамашачыларга да файдасы булсын иде. Рәхмәт, хөрмәтле Ансар хәзрәт, рәхмәт, хөрмәтле Салават абый. Әйдәгез, тапшыруыбызның фикерләшү өлешен тәмамлап, тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешенә күчик әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез, хөрмәтле фикердәшләр. Нәтиҗә өлешендә хөрмәтле фикердәш янәшә утырган фикердәшенә я бүгенге сөйләшүдән чыгып, ягъни ашлар уздыру темасыннан, яки инде аның эш тармагына бәйле бер сорау яудырырга тиеш була. Хөрмәтле Салават Зәкиевич, янәшәгездә инде Ансар хәзрәт булганлыктан, күңелегезне борчый бергән бер дини сорауны аңа рәхим иттереп бирә аласыз. Борчу дип, бәлки борчу да түгелдер инде, бәлки борчудадыр инде, мин тәгаен әйтә алмыйм. Кайчандыр, бик күп еллар элек инде мин авылдан чыгып киткәч, инде беренче елдан соң кайттым да авылдашларга мөрәҗәгать иттем. Мәчет салыйк, авылда бер мәчет кирәк дип. Ләкин нишләптер инде безнең авылда шул теге элекке быткомбинат дигән бина бар иде, шуңа гына теге ни куйдылар да, минарет куйдылар да, шул хәзер инде мәчет дип исәпләнә. Мин аңа бик риза түгел инде, чөнки ул анда, анда икенче эшләр кылынган, икенче гамәлләр эшләнгән бина ул. Шулай да урынны алып куйдым мәчеткә авылдан. Авыл хуҗалыгына председателенә дә, авыл советы председателенә әйтеп куйдым, килгән главаларга да, менә бу урын бик матур урын, менә бу торсын. Анда бер кеше яши иде, алар хәзер анда ул гаилә инде кызганычка каршы инде вафат булып беттеләр, урыны калды. Һәм дә шушында мәчет булыр, кайчан да булса бер дип вәгъдә иттем дә, шуны башламыйча тордым бик күп еллар. Быел менә әнием дә китеп барды инде менә 94 яшендә, Аллага шөкер, озын гомерле булды. Менә мин нитмәдем, хәзрәт. Мин хыялым бар, ләкин мин ният итеп әйтмәдем. Чөнки ният иткәч, аны мөселман кешесе эшләргә тиеш. Шуны Алла теләсә, менә быел яз көне ниятләп ниятләрмен дип торам инде шушы мәчет салырга. Тагын икенче ягы бар. Асын ишетеп кенә беләм инде, дөрес микән, хак микән, түгел микән. Мәчетне бер генә кеше салырга тиеш түгел. Нинди генә мөмкинчелеге булса да, мәчетне бөтен халык белән, бөтен дөнья белән салырга кирәк. Аның теге бер килограмм кадак алып бирсәң дә, бер теге бер капчык цемент бирсәң дә, аның савабы булыр ди. Шуңа күрә ният менә мин бит ниятләмәгәч бит инде ул мин мин минем өстендә гөнаһ юк дип исәплим инде. Менә әгәр дә ниятләсәм, мин барыбер дә халыкка мөрәҗәгать итәргә тиешменме? Яисә тыныч кына иттереп, ашыкмыйча гына теге кулдан килгәнчә үзем генә эшлим икән, бөтен халыкка мөрәҗәгать итим икән? Әйе, мәчет салу, мәчет төзү бу бик зур изге гамәлләр, Аллаһ Тәгалә тарафыннан Аллаһ Тәгалә сәвабын насыйп кыла иншалла. Чөнки кемдә кем бу дөньяда мәчет төзесә, Аллаһ Раббыбыз ул бәндәгә җәннәттә йорт төзеп куяр ди. Кем дә кем бу дөньяда яшәгән вакытта үзенең малы беләнме, яисә шушы мәчеткә үзенең өлешен кертепме, кемдер ярдәмен күрсәтсә, Аллаһ Тәгалә ахыр дөньяда җәннәттә бер йорт төзер бу бәндәгә, ди. Шуңа күрә шушы җәннәттәге йортларга да ирешергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Әлбәттә, мәчетне үзем генә төзимме, яисә инде халык белән төзимме дигән сорауга килгәндә, мәчет төзү бу җәрия дип атала. Җәрия садакасы, садакалар төрле була. Менә җәрия садакалары ул аерым бер төр садакалар, ул да булса, мәсәлән, берсе мәчет төзү булса, юл төзетү, кое казыту, ягъни ул төзеп калдырганнан соң бу мәчет күпме хезмәт куя, күпме халык анда килә, күпме халык гыйбадәт кыла, гамәл кыла, шуның әҗер сәвабы шушында ярдәмен керткән, шул мәчетне төзеткән кешеләргә дә булачак. Әгәр дә инде кемдер анда үзенең өлешен кертеп, кадак беләнме, таш беләнме, яисә инде берәр төрле такта беләнме, берәр кирәк-яраклар белән, төзелеш материаллары белән ярдәм итә икән, бу да шуңа керә, җәрия садакаларына керә. Шуңа күрә, әгәр дә инде кемдер мәчет төзергә ниятли икән, ул кеше мин үзем генә төзим дә, миңа гына сәвабы булсын әле дип түгел, әгәр дә инде авыл халкынамы, район халкынамы, шәһәр халкынамы моны аңлатса, менә шушы җирдә мәчет төзергә ниятлибез дисә, бу әлбәттә изге гамәл, чөнки күп кеше шунда үзләренең өлешләрен кертеп, сәвапка ирешергә мөмкинлек тудыру. Халык шунда килеп үзенең бер өлешен кертә, ярдәмен кертә. Кемдер акчалата яисә инде әйбер белән китерә алмаса, кул хезмәте, ярдәме килеп булышырга мөмкин, кемдер казышырга мөмкин, кемдер таш иешергә булышырга мөмкин. Шул вакытта бу бөтенесе дә кертелгән хезмәт, бу җәрия дип атала, җәрия садакасы. Ә инде нияткә килгәндә, сезнең гамәлегез Аллаһ Тәгаләгә мәгълүм. Аны тел белән әйтмәсәң дә, тел белән ниятләмәсәң дә, ул Аллаһ Тәгалә белүче, Аллаһ Тәгалә үзенә күрә бер юлларын күрсәтеп, Аллаһ Тәгалә ярдәмен күрсәтә. Пәйгамбәребезнең дә хәдисе бар бит. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә: "Иннәмәл әгъмалу бинният" ди. Һәрбер гамәл ният белән кабул кылына ди. Әйе, дөрес әйтәсез, Салават абый, ниятләп дип тотынабыз дисәгез, әгәр дә инде шушы эшне башкарырга телисез икән, яз көне, әй Раббым, миңа ярдәмеңне күрсәт, шушы эштә, шушы хезмәттә үзеңнең үзеңә гыйбадәт кыла торган йорт төзергә ниятлибез дип, Аллаһ Тәгаләдән кулыгызны күтәреп сорыйсыз икән, иншалла, Аллаһ Тәгалә үзенең ярдәмен күрсәтәчәк, бөтен юлларны ачып, шушы Аллаһ йортын төзергә үзенең, иншалла, Аллаһ Тәгалә юлларын да күрсәтер һәм инде ярдәмен дә күрсәтер, иншалла. Аллаһ Тәгалә ярдәмче булсын, шушы хезмәтләрегез, иншалла, башкарып чыгып, шушы җирләрдә гамәл кылырга да Аллаһ Тәгалә үзе насыйп итсен. Рәхмәт, хөрмәтле хәзрәтебез, белдергән җавабыгыз өчен. Хөрмәтле Ансар хәзрәт, мөхтәрәм Салават Зәки улы Фәтхетдиновка сезнең нинди соравыгыз бар? Татар җыр сәнгатенә кагылышлы дип әйтик, рәхим итегез. Татар җыр сәнгатенә Салават абый инде ул күптән безнең өчен, һәрберебез өчен таныш шәхес булганлыктан, җыр сәнгатендә бик абруйлы шәхес булганлыктан, шуны әйтәсем килә, бүгенгесе көндә бик күп яшь Җырчы, башкаручыларыбыз бар. Алар мәгънәсез дип әйтик инде, шундый җырлар башкарып, үзләренең теге зал җыярга тырышалар дип әйтикме. Шундый җырлар башкаручылар да бар. Бу җырчылар белән берәр төрле хезмәт барамы? Ул ни өчен шулай бүгенгесе көндә шушындый теге юк җырлар җырлаучылар арта бара? Бу мәсьәләгә сезнең карашыгыз ниндиерәк, ничегрәк ул бүгенгесе көндә тора? Мине иң борчыган, иң авыр сорауларның берсе. Беренчедән, бетерергә кирәк фонограммага җырлауны. Кеше үз тавышы белән җырлый алса, бүгенге көндәге татар эстрадасындагы берничә йөз җырчының бер 70 проценты җырлый алмаячак, чөнки менә Бик авыр сорау. Бу беренчедән миңа калса, дәүләт тарафыннан, культура министрлыгы тарафыннан ниндидер бер шаблонга салынырга тиештер дип уйлыйм. Миңа бу сорауны миңа күп биргәннәр бар. Ни өчен моңсыз җырчыларны җырлаталар телевизордан, радиодан? Ни өчен аларны кем җырлата дип сораган кешеләр бар. Мин шаяртып кына җавап бирәм. Алар нинди, нинди кешеләр аларны тыңлый дип сорыйлар. Ну, моңсызлар да бик күп бит. Моңсызлар нишләргә тиеш? Моңсызлар өчен моңсызлар җырлый инде. Мин болай дип әйтәм, бар җырчылар һәм җырларга яратучылар. Менә җырларга яратучылар белән җырчыларны аера белергә кирәк. Аның өчен чак кына дәүләт тарафыннан әзрәк кенә бер ни булырга тиеш, төзәтмә яисә бер искәртмә яисә бер нинди дә булса бер фильтр булырга тиеш. Бөтен теләгән кеше дә сәхнәгә чыгып җырларга тиеш түгел. Нинди дә булса бер, әйтик инде, сәнгать ние булырга тиеш. Элек бар иде ул Совет Союзы вакытында ничек дип татарчасын ничек инде аның худсовет дип аталар инде бер әйтик бер бер комиссия оешма бер оешма бу җыр чыга яисә бу җырны җырларга ярыймы юкмы шуңа күрә хәзер инде демократия дигән булып кем тели шул сәхнәгә менә кем түли шул сәхнәгә менә ул алай булырга тиеш түгел чөнки Татарда җыр яратмаган кеше юк. Шуңа күрә бөтен кеше дә сәхнәгә менеп, ярым чишенеп, шешенеп сәхнәгә чыгарга тиеш түгел. Менә бу минем миңа иң авыр сорауларның берсе. Шуңа күрә әз генә булса да бер ни булырга тиеш. Бер фильтр. Мин уйлыйм дәүләт тарафыннан дип, чөнки Алар бит сәхнәгә чыгып, нәрсә теләсә шуны әйтә ала. Ямьсез сүзме ул, ямьсез җырмы ул. Чөнки сәхнәгә чыгарга аңа ризалык биргәннәр икән, ул анда хуҗа. Тамашачыны бит залдан куып чыгарып булмый, һәм аны залга куып кертеп булмый. Аңа күрә аңа нәрсә бирәсең, тамашачы ул шуны йотып, шуны ашап кайтып китә. Шуңа күрә тәрбияви яктан карасаң, нинди дә булса бер фильтр булырга тиеш дип уйлыйм. Рәхмәт Салават абый, рәхмәт Ансар хәзрәт бүгенге тапшыруга вакыт табып килгәнегез өчен, белдергән фикерләрегез һәм әлеге тапшыру тамашачыларга бар тик хәерле гыйлемнәр була торган имин файдалы тапшырулар булсын иде бүгенге фикер тапшыру чыгарылышлары. Амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге фикер тапшыруы чыгарылышын караганыгыз өчен олы рәхмәтебезне җиткерәбез һәм кабаттан бүгенге тапшыруда кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Дөнья фикерен тәкъдим итте Россиянең атказанган, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, хәзерге татар җыр сәнгатенең иң танылган вәкиле Салават Зәки улы Фәтхетдинов. Әгәр дә безнең бүген тапшыруны караганнан соң нинди дә булса бер үзегез моңа чаклы белмәгән яисә белеп теге икеләнеп торган э, фикерләргә җавап тапсагыз, э, без бик шат булырбыз. Инде охшамаган урыннарда булырга мөмкин, чөнки бөтен кеше дә бер фикер белән яши алмый. Мин Гомумән, татар халкына, үзебезнең мөселман халкына тыныч күңел телим. Чөнки күңел тыныч булса, гаиләдә дә, эштә дә, яшәгән җирдә дә, эшләгән җирдә дә тәртип булачак. Мин сезгә балалар бәхете телим һәм тазалык, бәхет, бәхетле озын гомер һәм иң мөһиме Тыныч күңел һәрберебезгә насыйп итсен Ходай. Дини фикерне тәкъдим итте телеканалыбызның якын дусты, Әл-Мәрҗани мәчете имамы Ансар хәзрәт Мифтахов. Алланың рәхмәте булсын шушы тапшыруны оештыручыларга, әзерләүчеләргә, шушы урында сөйләгәннәр белән вәгазьләнеп, гамәл гыйбадәттә вакытларыбызны уздырып яшәргә Аллаһ җиңеллек, мөмкинлекләр бирсен. Әссәламү аләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Ә без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз!